Исәнмесез? Эфирда аңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Кар яу дәвам итә. Коммуналь хезмәтләргә предприятие коллективлары кушылды. Всем тяжело, но мы стараемся, я не стараюсь. Ознакай урманчылары софта, табигать сакчылары узган елга нәтиҗә чыгара. Әле менә былтыр гына 600 гектар урман утыртылды. Салкын тигәнме, вирусмы? Әлмәтлеләр ютәлдән ничек котыла ала? Сентябрь, октябрь, прививка ясап куям грипптан. Ольга циклоны Идел буена шул исәптән калабызга да килеп җитте. Аномаль явым-төшемнәр халыкны берләшергә мәҗбүр итә. Кар чистарту күршеләрне дә, хезмәттәшләрне дә уртак хезмәт аша якынайта. Калын кар япмасы белән көрәшү өчен әлмәтлеләр кышкы өмәгә чыкты. Бузлавык юллардагы кар өемнәре шәһәр җитәкчелеген кар чистарту буенча өстәмә карарлар кабул итәргә мәҗбүр итте. Шәһәр оешмалары вәкилләре кышкы өмәгә чыкты. Ул 100дән артык шәһәр хезмәткәре һәм муниципаль учреждениеләрдә эшләүчеләрне берләштерде. Һәр структур бүлекчә үзенең теркәлгән җир кишәрлеген чистартты. В данный момент 6 единиц техники. 5 җир кишәрлегендә 6 берәмлек техника эшли. Хезмәтләр һәм оешмалар тротуар, эскәмия яннарын, ишек төпләрен һәм җәяүлеләр юлын кардан чистарта. И пешеходных переходов. Шәһәр урамнарында Ольга циклонының нәтиҗәләре белән теләге булганнар гына түгел, дворниклар да көрәшә. Гәрчә бу аларның көндәлек авыр, еш кына игътибардан читтә кала торган, шулай да мактауга лаек хезмәте булса да. Ишек алды себерүчеләр чын геройлар. Алар һава торышына карамастан ишек алларын чиста тотарга тырыша. За 2 месяца у нас выпало больше 2-месячной нормы. Ел башыннан 2 айлык нормадан артык кар яуды. Халыкка мөрәҗәгать итәсем килә. Торак коммуналь хезмәтләр эшенә хөрмәт һәм аңлау белән карагыз. Бөтенебезгә дә авыр, әмма тырышабыз. Всем тяжело, но мы стараемся, я не стараюсь. Әлеге фидакарлар арасында хатын-кызлар да бар. Район башлыгы Тимур Нугуманов инициативасы буенча калабызның хатын-кыз урам себерүчеләренә рәхмәт сүзләре җиткерелде, чәчәкләр һәм бүләкләр тапшырылды. Хотим вас поблагодарить за ваш труд. Управляющая компания у нас женщин-дворников работает 109 человек. Хатын-кызлар җилкәсенә төшкән авырлыкны күрәбез. Әз булса да хезмәтләрен җиңеләйтәсе, кәефләрен күтәрәсе килә. Какое тяжелое бремя несут наши дворники, женщины. И хотелось бы просто как бы облегчить, чтобы поднять им настроение. Бүген 119 апаның 100дән артыгы идарәче компанияләрдә эшли. Унысы шәһәр автомобиль юллары идарәсендә хезмәт куя. Һәрберсе район җитәкчелеге исеменнән җылы сүзләр һәм күчтәнәч кабул итте. Февральның 1 атнасында гына да 1 айлык кар яуды ди белгечләр. Чын мәгънәсендә кутырган бураннар үзәк трассаларның ябылып торуына сәбәпче булды. Мисал өчен күршебез Бөгелмәдә буран оператив планын кертергә мәҗбүр булдылар. Кала урамнарын чистартучы предприятие бу арада көчәйтелгән режимда эшли. Бер юлы 17 берәмлек техника кар стихиясе белән көрәшә. Бигрәк тә шәхси секторда актив эш бара. Аларга тракторлары булган предприятие механизаторлары да ярдәм итә. Көн сайын өстәлә барган кар катламы җитди хәлакәт китереп чыгармасын өчен юлларны киңәйтергә кирәк. Мисал өчен соңгы буран нәтиҗәләрен тәртипкә салу өчен генә дә шул режимда эшләп 7 көн кирәк булачак. Шуннан соң шәһәр урамнарындагы карны читкә чыгару башланачак. Быелгы карлы матур кышның үз тискәре яклары бар. Урам җыештыручыларда кар чистарта торган техникада карны көрәп өлгерә алмый, ул һаман явып тора. Киләсе сюжетыбыз быелгы кышның геройлары. Авыр дип тормыйчы шәһәр халкы өчен уңайлыклар тудыручы кешеләр турында. Карлы буранлы һава торышын романтик хисле кешеләр үз итсә дә, урам хезмәткәрләренә ул өстәмә мәшәкатьләр генә тудыра. Алар авыр хезмәт башкара, чөнки зур көрәкләр белән эшләү бер дә җиңел түгел. Аларның хезмәте бар тик рәхмәт сүзләренә һәм ихтирамга лаек. Кыш көне кар явып торганда урам җыештыручыларның эше тагын да арта. Эш вакыты 7дән 3-кә кадәр атнага 6 көн дип саналса да, быелгы кар күп яуган вакытларда иртәнге 5нче яртыдан кичке 7гә кадәр эшләгән көннәр булды дип уртаклаша Әнвәр Шәймарданов. Ул 5 ел урам җыештыручы хезмәтен башкара. Иртән чыгабыз инде. 5нче яртыларда. Буран булганда иртән кичкә хәтлек кар булганда нитәбез. Тиштырабыз.
Әнвәр абый кешеләр урам җыештыручы хезмәтен хөрмәт итсен иде дигән теләк белән яши. Үзе һәрвакыт кеше хәленә керергә тырыша. Тротуарларда машиналарын калдыручыларны да ачуламый. Гомумән, урам җыештыручылар сабыр булырга тиеш ди ул. Аңа бетермиләр койсалар. Нишесең? Шисең? Күрше йортларның ишек алдында кар көрәүче Валентина Перцева әйтүенчә, кыш көне иң кыены тезелеп торган машиналар. Алар кар җыючы тракторларга эшләргә комачаулый. Кайберәүләр машиналарын тротуарга куя. Урам җыештыручылар машиналар тротуардан төшмичә андагы карны көри алмыйлар. Когда дороги чистить, чтобы машины... Мин ишек алларын чистартканда йорт хуҗаларының үзләренең машиналарын алып куюларын телим. Алар тракторга карны чистартырга комачаулый. Я имею в виду, чтобы жильцы тоже знали об этом. Помехи на дороге создают. Ул 16 ел урам җыештыручы булып эшли. Кайбер эш көннәрендә 15 чакрым юлны җыя үтә. Эшем ошый. Новация торак йортлар белән идарә итүче компания җитәкчесе Лилия Әхмәтшина эш өчен барлык уңайлыкларны тудырырга тырыша ди ул. Валентина ханымның эшеннән аның җаваплылыгы астында булган 30 йортның яшәүчеләре дә канәгать. Безнең дворникларга мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә, потому что алар бик авыр эш башкаралар. Маленькая хрупкая женщина, бәләкәй генә булса да, улы крак белән этот снег кидает, чистарта. В общем, аларга рәхмәт әйтәм. Хотела бы сказать огромные слова благодарности нашим дворникам. Көн сайын шундый катлаулы эш башкаручы урам җыештыручыларыбызга зур рәхмәт сүзләре әйтәсем килә. Чөнки быел бик күп кар яуды. Аларга бортик зур рәхмәт сүзләре генә. Вот огромные слова благодарности. Спасибо им большое. Алсынриева, Раил Латыпов, Яңалыклар вакыты, Луча Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләр карлы кышка өсте бу сезонда ОРВИ һәм грипп авыруыннан соң ютәлнең сизелерлек озакка сузылуына зарлана. Россия кулланучылар күзәтчелеге мәгълүматлары буенча, соңгы атна эчендә Татарстанда авыручылар саны эпидемиологик бусагадан 24,4%-ка түбән. Шулай да белгечләр сак булырга чакыра, үз-үзеңне дәвалау белән шөгыльләнмәскә, вакытында диспансерлаштыру узарга. Соңгы атнада Татарстанда 15668 грипп һәм ОРВИ 390 ковид очрагы теркәлгән. Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсендә грипп һәм ОРВИ авырулары белән бәйле вәзгыять елның шушы чорына туры килә торган дип атыйлар. Прививка ясыйм мин һәр елны сентябрь, октябрь прививка ясап куям грипптан. Күптән чирләгәнем юк прививка ясагач. Менә старший медсестрабыз чирләде безнең. Үзләрен сакласыннар инде. Ничек дип әйтим, народный медицина белән әзрәк заниматься итсеннәр. Белгечләр билгеләп үткәнчә, авыруларга өлкән яшьтәге кешеләр, кечкенә балалар, йөкле хатын-кызлар, шулай ук хроник авырулардан интегүче кешеләр аеруча дучар була. Основная проблема населения в том, что они занимаются самолечением. Халыкның төп проблемасы үз-үзләрен дәвалау белән шөгыльләнү. Беренче чиратта аларның антибиотик куллануы, даруханәләрнең ул антибиотикларны рецепттан башка җибәрүе. Әгәр дә сез авыра башлавыгызны сизсәгез, табибка мөрәҗәгать итү яхшырак. Чувствуете какое-то недомогание, чтобы избежать осложнений, лучше обратиться к врачу. Әгәр элек бу авырулар 5-7 көн эчендә үткән булса, хәзер белгечләр сәламәтләнү өчен 2 атнага кадәр вакыт кирәк дип билгеләп үтәләр. Авырудан соң ютәл 2 атнадан 4 атнага кадәр дәвам итәргә мөмкин. Иң мөһиме аның вакыт узу белән йомшаруы һәм кимүе. Шулай ук белгечләр сәламәтлекне саклап калу һәм ныгыту өчен, кирәк булганда өстәмә тикшерү һәм дәвалауны вакытында үткәрү өчен елына 1 тапкыр диспансеризация узарга кирәклеген искәртәләр. Диспансеризация – это очень такое важное мероприятие, которое диспансерлаштыру хроник авыруларны ачыклау яки бетерүгә юнәлдерелгән бик мөһим чара. Бигрәк тә яман шеш булганда. Ул авыруларны башлангыч стадиядә ачыкларга һәм кайбер очракта үлемнән саклап калырга мөмкинлек бирә. Диспансерлаштыру шуңа юнәлдерелгән. Чтобы избежать осложнений, каких-то летальных исходов, вот на это направлена диспансеризация. Диспансеризацияны мәҗбүри медицина иминияты полисы белән яшәү урыны буенча поликлиникада үтәргә мөмкин. Белгечләр әйтүе буенча профилактиканың мөһим чарасы ул социаль дистанцияны саклау. Организмның каршы туручанлыгын арттыру өчен кешегә кимендә 8 сәгать йокы, витаминнарга, минераль матдәләргә бай ризык һәм физик активлык кирәк. Алсынриева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луча Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга Ознакай урманчылыгы һәм Ознакай урман хуҗалыгы хезмәт коллективларының 2023 елда эш нәтиҗәләре һәм 2024 елгы янгын куркынышы һәм урман культуралары сезонына әзерлек турында киңәшмәсе уздырылды.
Онда Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Равиль Кузюров та катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. Деятельность Ознакаевского лесничества и Ознакаевского лесхоза в 2023 году была направлена на реализацию федерального проекта сохранения лесов, национального проекта экологии, а также на выполнение комплекса мероприятий по охране, защите и воспроизводству лесов в рамках доведенного государственного задания. Җыелышның көн тәртибе буенча катнашучылар алдында Азнакай урман хуҗалыгы җитәкчесе Эдуард Чекуров чыгыш ясады. Ул киңәшмәдә катнашучыларга җиткергән мәгълүмат буенча 2023 елда 162 гектар мәйданда урманнар торгызылган. Шул исәптән 62 гектар мәйданда урман культуралары утыртылган. Чыннан да урманнар безнең яшел байлыгыбыз. Бүген Татнефть компаниясының экологик программасын тормышка ашыру кысаларында районда актив рәвештә урманнар утырту бара. Соңгы 3 ел эчендә без 4000 гектарга якын агач утырттык. Бу эшләрне Татнефть программасы буенча эшләнелә. Республиканың лесхозлары эшли бу эшне. Очрашуда район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Ул коллективка узган елда башкарган эшләре өчен рәхмәтен белдерде. Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Равиль Кузюров Азнакай районы урман хуҗалыгы хезмәтенә уңай бәя бирде. Азнакай урманчылары безнең беренче позицияларда бара республикабызда. Иң беренче әйтәсем килә, бөтен показательләр лесхоз буенча, лесничество буенча үтәлде. Азнакай территориясендә лесхоз кешеләре белән бик яшь урманнар утырту бара. Татнефть ярдәме белән без бик рәхмәтле Наил Фатышка Магановка. Ел сайын Азнакай районында заказчик булып тора безнең Татнефть. Әле менә былтыр гына 600 гектар урман утыртылды. Министр шулай ук республика программасы нигезендә Азнакай урман хуҗалыгы биналарында башкарылган ремонт эшләрендә билгеләп узды. Алдагы елга куелган эшләр вакытында яхшы итеп башкарылыр дип ышанычын белдерде. Бүгенге чалараның иң күңелле мизгелләренең берсе ул бүләкләү минутлары. Бүләкләнүчеләр арасында күп еллар хезмәт башкаручылар, юбилярлар һәм хезмәткәр гаилә династияләре дә бар. Рузилә Әхмәтвәлиева Азнакай урманчылыгында 16 ел эшли. Эшемне бик яратам, саф һавада без ел дәверендә. Рәхәт, кыш көне чаңгы тагып чыгабыз ди ул. Әби эшләгән минем монда Азнакай урманчылыгында, әнием эшләде. Хәзер инде мин дәвам итәм эшемне. Шул мин мастер булып эшлим урманда. Безнең төп максат урманнарны саклау, үстерү, утыртабыз. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 2009 елдан Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы һәм Татарстан Республикасы Дәүләт Советының парламент дәресе уртак проекты тормышка ашырыла. Әлеге проект нигезендә 5-17 февраль көннәрендә Азнакай районы гомуми белем бирү учреждениеләре укучылары һәм Азнакай политехник техникум студентлары өчен киләчәкне сайлыйбыз дип исемләнгән дәресләр уза. Парламент дәресе югары сыйныф укучылары өчен үткәрелә. Аның максаты укучыларда гражданлык позициясын һәм сайлау хукукына җаваплы мөнәсәбәтне формалаштыру, патриотизм хисләре тәрбияләү, укучыларның илнең дәүләт төзелеше турында белемнәрен тирәнәйтү, аларның иҗади активлыгын үстерү. Узган елларда парламент дәресләре «Мин бала», «Мин гражданин», Россия һәм Татарстанның дәүләт символлары кебек темаларны үз эченә алса, шәһәрнең 2нче мәктәбендә үтә торган әлеге дәрес Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы сайлау системасы нигезләрен аңлатуга багышлана. Вы, дорогие мои будущие избиратели, скажите, пожалуйста, как вы понимаете слово «выбор»? Пожалуйста. Выбор – это выбор между несколькими вариантами, и тебе надо найти наиболее выгодный для тебя вариант. Анда Дәүләт Советы депутаты Таһир Хадиев та катнашты. Ул бүген илебездә алып барылган вәзгыять хакында сөйләде. Укучыларны кызыксындырган сорауларга җаваплар бирде. Бу дәрес кирәкле дип уйлыйм, чөнки ул безгә сорауларның мөһимлеген күрсәтә. Безнең өчен күп әйбер ачыклый. Без үзебез өчен күп мәгълүмат беләбез дә, шуны әниләргә дә кайтып сөйләрбез. Бу көнне парламент дәресе Азнакай политехник техникумында да үткәрелде. Анда 1-2 курс студентлары катнашты. Безнең елда март аенда ил күләм бик шушындай мөһим чараларның берсе үзебезнең президентыбызны сайлыйбыз. Әлбәттә, менә шулай бердәм сайлауларга килеп, үзебезнең фикеребезне җиткергән чиракта киләчәгебезнең якты булуына бер шигендә юк.
2 атна дәвамында узган дәресләрдә барысы 850 кеше катнаша. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Котлаулы метеорологик шартларга карамастан, Дом карате спорт комплексы бер генә көнгә дә эшен туктатмады. Фигураларын сәламәтлеген рәткә китерергә яңа дуслар табарга теләүчеләр фитнес төркеменә берләштеләр. Өлкән яшьтәгеләр, тормыш тонусында калырга теләүче ветераннар сәламәтлек төркемендә шөгыльләнә. Ә егетләрне атлетика залы җәлеп итә. Төп состав ул карате белән мавыгучы егетләр һәм кызлар. Сәламәт Татарстан төбәк иҗтимагый оешмасы президенты Виктор Клочков фикеренчә, ул холык ныклыгын, сабырлыкны тәрбияли, рухи һәм физик сәламәтлекне кайгырта. Бу көннәрдә Казанда Киокусинкай буенча беренчелек һәм чемпионат узды. Климат шартларын исәптә тотып, Дом карате командасы тулы состав белән ярышларга бара алмады. Шуңа күрә нәтиҗә күрсәтүчеләр арасында бары Анжела Бубневская гына. Ул республика турында 2нче урынны яулый. Алда спортчыларны Әлмәттә узачак самурайлар марафоны көтә. Карате йорты Сәламәт Татарстан Республикасы төбәк иҗтимагый оешмасы Татарстанның Киокусинкай карате-до Россия Федерациясенең төбәк вәкиллеге составына керә. Сәламәт Татарстан оешмасының генераль спонсоры Татнефть компаниясе. Әлегә шулар. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.